Татарстан президенті Рүстәм Миңнеханов Саха-Якутия Республикасына эш сәфәре барышында Ысаах милли якут бәйрәмендә булды. Чара быел Якутия астыр телүнең 100 еллыгына багышлап үткәрелде. Рүстәм Миңнеханов халыкларның гореф-гадәтләрен һәм мәдәниятын саклап калуның мөһимлеген билгеләп үтте. Монда татар халкы гөрләп яшәп ята. Безнең килүнең дә файдасы булыр. Менә урын бирделәр, менә хәзер сквер ясарбыз. Әлбәттә, безгә дус булырга кирәк. Без төрки халыклары һәм безнең борын-борыннан без туганнар. Шуңа күрә туган Саха-Якутия халкына бездән зур сәлам. 100 еллык юбилейлар белән котлыйбыз. Эшләрегез уң булсын, исәнлегегез яхшы булсын, безнең белән тәгъзимдә дә булырга насип булсын сезгә. Саха-Якутия Республикасы башлыгы Айсен Николаев үз чиратында Рүстәм Миңнехановка Якутияда Татарстан көннәрен оештырган өчен рәхмәт белдерде. Еще раз хочу вам сказать спасибо, рахмат. Халык бәйрәмнәре халыклар бердәмлегенә дә зур йогынты ясый. Шундыйларның берсе Ысаак җәйге кояш торышы көненә туры килә торган халык бәйрәме. Илебезнең халкын берләштерәм дисәк, аны нәрсә тирәсендә берләштерәсең? Менә милләтләргә тигез шартлар тудырырга омтылу, мөмкинлекләр барлыкка китерү. Бу очракта барыбер Якутия буенча сөйләшкәндә без менә ихлас тырышлыкны күрәбез. Татар милләт эчендә, башка милләт эчендә шартлар тудыруны без дә шундый кешеләр. Без дә ихлас тырышабыз. Шуңа күрә алар белән сөйләшү безгә җиңел. Башта аны районнарда, аннан соң республика күләмендә үткәрәләр. Бәйрәмдә 200 меңгә якын кеше җыела. Халык зур көмеш бизәкле милли киемнәрдән. Ысаак татар халкының милли бәйрәме Сабан туе белән тиңдәш. Бик каты ачык халык, бик каты менә кунакчыл. Исебез киттеме? Без килгәнгә инде белән эш инде булды. Бик матур халык, бик акыллы, бик ачык инде. Безгә бик шады, бик шады. Шушы 4 көн эчендә Татарстан делегациясе һәм Якутия халкы туганлык җипләрен сәнгать аша ныгытты. Спектакльләр бик саклы, абруйлы, тирән мәгънәле. Шуңа күрә бу спектакльләр белән без беләбез инде. Biz барган сайын тамашачының үзебезнең тамашачыны табачакбыз, чөнки аларның фикерләре белән безнең фикер тәңгәл киләчәк. Якутскида булу ничектер бу Сабан туенда йөргән шикелле якын, беренче тел якын. Чөнки төрки кабилә, бер кавым, шул барыбыз да таралган халык. Шушындый якутлар белән уртак тел табу җиңел. Бик җиңел. Но безгә бик ошый. Безнең монда коллегаларыбыз шундый шәп итеп каршы алдылар, шундый рәхәт безгә монда. Китәсе дә килми хәтта. Бу килүбез соңгы килү дип уйламыйбыз, шуңа күрә инде Худайдан тагын менә мондый матур сәяхәтләр булыр дип ышанып калабыз, сорыйбыз. Сагынып алган татар спектаклен тамашачы да югары бәяли. Татар телен яратам, мин бәләкәчәктән татарча сөйләшеп татар школында укыдым. Татар дусларым монда күп, көтеп алдык бу театрны, Сабан туе елда монда үткәрәләр. Региональ товар әйләнешен үстерү юлларын Татарстан Якутия эшлекле форумында җайга салдылар. Форум барышында берничә ире компания хезмәттәшлек турында килешү төзеде. Татарстан президенты фикеренчә, мөмкинлек кеше бизнес өчен дә ачык. Моннан тыш Якутиядә 4 көн эчендә Саха Республикасында нәшер итү эше, медиа һәм татарларга ярдәм итү өлкәсендә килешүләр төзелде. Әмма төп нәтиҗә һичшиксез ике төбәкне якынайту, алар телне генә түгел, милли үзенчәлекне саклап калу һәм тугандаш халыклар белән бердәмлектә булу омтылышы. Алия Галиуллина, Эльвира Файзуллина, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары өчен Саха Республикасыннан.